көн Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Яңа туган көнгә яңа максатлар белән һәр барчагызга яхшы кәеф һәм уңышлар теләп, мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә хәерле эш көне телибез. Бүген 1 апрель, пәнҗешәмбе, язның 2 ае. Көн болытлы булса да бер дә яман суламык. Киресенчә, менә шундый яңгырлы көндә исән-сау булып, эшкә барам дип мең шикер кылык. Чөнки барыбыз да белә. Узган ел апрель айы һәркем өчен үз изоляция режимында үтте. Бары ак халатлы геройларыбызның гына өйдә яту мөмкинлеге булмады. Чөнки алар коронавируска каршы көрәшнең алгы сафларында булдылар. Никадәр җаваплылык, чөнки табиб кулында кеше гомере. Табиблар турында сүзебезне дәвам итеп, хәерле көн Татарстан тапшыруының бүгенге чыгарылышында без сезне замандашларыбыз, танылган табиблар нәселе, Гыйләҗевлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Бүгенге көндә республиканың халыкка медицина ярдәме күрсәтү хезмәте иң мөһим мәсьәләләрнең берсе һәм әлеге өлкәдә бик күп үзгәрешләр бара. Заман үзгәрә барган саен тормыш яңадан-яңа таләпләр дә куя, ләкин ничек кенә булмасын, яшьләр табиблык һөнәрен үзләштерә, бигрәк тә буын дәвамчылары. Гомерен шушы һөнәргә багышлаган Рәзинә Мирхазиян кызы Гыйләҗеваның дәвамчысы улы Рөстәм Мәхмүд улы, оныклары Марат һәм Азат Рөстәм уллары һәм күп санлы туганнары барысы да табиблык хезмәте юлында. Я офтальмолог. Мин өченче буын офтальмолог. Минем әбием офтальмолог. Әтием дә, әнием дә, күп туганнарым күз табиблары. Апам, энем, сеңелем бу профессиядә эшләүчеләр шактый. Азат Гыйләҗев үзе яшь кенә булуына да карамастан, бүгенге көндә офтальмология хезмәтенең эшенә кереп эшли башлаган табиб. Бәләкәй вакытта мин әтиемне доктор, әниемне врач дип сөйләп йөри идем, дип сүзен башлап китте Азат Рөстәм улы. Так получилось. Мин тормышымда профессия итеп табиблыкның башка төрен сайлармын дип башыма да китермәдем. Бала чактан ук әти-әни кебек булырга тырыштым. Безнең өйдә һәр вакыт табиб профессиясе турында сүз булды. Мин аны ишетеп күреп үстем. Сөйләшү, гел авырулар, аларны терелтү турында булганга миңа да күчте. Мәктәпне тәмамлагач, медицина институтына укырга кирдем. Профессия сайлау вакыты җиткәч, офтальмологияны сайладым. Әтиемнең роле бик зур булды. Ул һәр вакыт үзе белән эшкә алып бирде. Дәвалау усулларын күзәттем, конференцияләрен тыңладым, табиб дуслары белән таныштырды. Шулай әкренләп бу профессиягә ияләштем. Врач эше ул кешене ярату дигән. И шуңа күрә кешене яратсаң, өйрәнсәң үзең эшләреңә аккуратно, честно ясаган сымак, калганнары бөтен нәрсә килә ул. Рөстәм Мәхмүд улы әнисенең эшен дәвам итеп медицина институтында белем ала. Офтальмолог хезмәтенә тугры калып, медицина академиясының ординатурасын тәмамлап, Ярчаллы регионында ашыгыч ярдәм күрсәтү үзәгендә табиб-офтальмолог булып эшли башлый. Бүгенге көндә күз микрохирургия үзәгенең баш табибы. Иң беренче безнең гаиләдә әни офтальмолог булды инде. Аның тормышы кыенрак инде безнекенә караганда. Ул сугыш чорында 39-да туган бала, авыр елларын узган, бер единственный табиб булып, бөтен 4,5 мең кешене обслуживать итеп, анда бөтен нәрсәләр, и стоматолог, и акушер-гинеколог, бөтен офтальмолог, нәрсә генә теге зашивает. Ну, бер булган кеше, бер врач, шуңа күрә инде шул елларны шунда әни эшләгән. Офтальмология белән әнигә карап, шул темага күчтем инде. И шул 92 елдан бирле шул офтальмология буенча эшләп барам инде. Безнең гаиләдә бүгенге көндә 3нче поколение күзләр табибы династиясе. Мин үзем Шаллыда Тукай больницасында бик озак еллар эшләдем күз табибы булып. Шуңа күрә балалар минем эшләгән эшемне күреп үстеләр.
Рәзинә Мирхазиян кызы ярты гасырга якын ел тормышын кешеләргә ярдәм итүгә багышлаган табибә. Авылда электр баганасына язып иленгән укырга керергә теләүчеләр өчен чакыру игъланын табып укыганнан соң, иптәш кызы белән Минзәлә медицина училищесына укырга керә. Сугыштан соңгы авыр еллар булуына да карамастан, яхшы билгеләренә генә тәмамлый. Хезмәт юлын фельдшердан башлап, берничә ел авылда медицина учреждениесен җитәкли. Институтны тәмамлаганнан соң, озак еллар күз табибы булып хезмәт юлын уза. Тырыш хезмәте өчен илебезнең югары дәрәҗәдәге медальләре, почет билгеләре, рәхмәт хатлары, грамоталар белән бүләкләнгән табибә. Кайгыртучан булырга кирәк. Бер авырымда онытырга ярамый. Нәрсә белән бит авыл авырының хәле һәр вакыт баштан чыкмый ул. Шулай булырга тиеш врач кеше, табиб кеше һәр вакыт авыру турында уйлый. Ул баштан чыкмый бер качанда. Авыру терелеп беткәнче уйлыйсың, нәрсә белән бетте икән дип шалтыратып белеп торасың. Нинди вакыт булса да, хәзерге вакытта да, элекке вакытта да. Что такое офтальмология на сегодняшний день для меня? Бүгенге көн күз табибы профессиясының хәле ничек? Әлбәттә, мин әлеге профессияны сайлаганыма бер дә үкенмим, бик шатмын, чөнки кешенең күрү сәләтен булдыру, ачу, ягъни ниндидер сәбәпләр аркасында күрү сәләтен югалтып, уңайсыз хәлдә калган кешеләргә мөмкин булганча ярдәм итү, ул безнең беренчел бурычыбыз. Шул күңелгә рәхәтлек бирә. Проблема шул инде, хәзер олыгагач күздән начар күрә башлады. Тәвәккәлләдек инде ясатырга дип инде. Башкача хәзер нитеп торгызып булмай, инде күздә бар картая, бөтен нәрсә дә. Күздә үзебез шикелле картаеп бара. Бик шатланам инде, әйбәт булды, мин бик яраттым. Азатны газеталар укыйм, шулай итеп күп кешеләрне шулай сөендерсен, мине сөендергән шикелле иттереп. Ул яшь кенә булса да, үзенең профессиясында бик көчле врач дип исәплим мин аны. Беләем, шундый җиңел, кулы җиңел аның. Хәзерге заман яшьләре аларга теге яшь, значит, белми торган дип әйтергә ярамас дип уйлыйм. Алар бик уңган, бик белемле кешеләр. Азат Рустамович, ул бер нәрсәдән курыкмый. Бер нәрсәне белмәсә, ул обязательно җентекләп аны тикшерә торган кеше шундай менә. Анның приемында булып чыккан кешеләр, алар елмайып, рәхәтләнеп, күңелләре ачылып чыга. Чөнки ул матур итеп, әйбәтләп, кешечә итеп аңлата белә. Һәм операция кирәк икән, ул аны төбенә кирип эшли белә торган кеше. Менә ул нинди план куя результат буенча, ул обязательно аңа ирешәчәк. Чөнки ул менә шушыны белеп эшли торган кеше. Һәм аңа кеше дә инанып, ышанып килгәч, безгә бит кешеләргә, пациентларга яхшы сүз, җылы сүз һәм ышану кирәк. Ак халатлы кеше ул бит ышандыра торган кеше булырга тиеш. Һәр поколение икенче уровень буенча бара инде. Аларга карап, мин, допустим, инглиш телләрен беләләр, бөтен конференцияларны тикшереп баралар, тыңлыйлар. Ну, уровень икенче була. Шуңа күрә мин бик та шат, потому что Азатта, Маратта, шул инглишлар белән, бөтен нәрсәләр белән, яңа технологиялар белән күтәрелеп, ну, шул офтальмологияны минемчә әйбәт кенә операциялар ясап, кешегә ярдәм итеп, бик әйбәт кенә эшләр. Бүгенге көнгә офтальмологияның хирургиясе ул бик высокотехнологичный дип атала инде, да? То есть иң блекәй, ярты миллиметр, 1 миллиметрлы тишекле аша күзне операция ясала. Шуңа күрә хрусталиклары күз эченә куела, алыштырына, и аннан соң кешенең гел күрмәгән жүргән теге җиреннән күрә башлар. Прям яшь вакытта сымак. Җирактан да, якыннан да нинди генә хрусталиклар юк. Шуңа күрә аның файдалары бик сизелә инде. Кешеләр бик шат чыгалар монда. Икенче төрле, допустим, глаукомалар, стекловидное тело, сетчатка, диабет, аларның тоже технология үсә бара. Без эшләгән чорда техникалар ул кадәр көчле түгел иде, хәзерге замандагы кебек. Ну, кирәкле әйберләр барысы да бар иде. Ну, хәзер техника булгач инде җиңелрәк дип уйлыйм, чөнки диагнозлар куярга җиңелрәк, башка төрле эшләр буенча да җиңелрәк дип үзем уйлыйм.
Надо признать, очередь стала меньше. Да? Әлбәттә, әйтеп үтү урынлы булыр. Республикабызда күз табибына чиратлар кимеде. Катарактаны бүгенге көндә түләүсез ясап була. Күз алмасын алыштыру да эшләнелә. Бүтән медицина хезмәте дә бик югары дәрәҗәдә башкарыла. Ләкин бер генә мисал, күбесе операцияларны федераль законнар буенча зур федераль үзәкләрдә генә башкарырга ярый. Югыйсә, безнең республикада да зур профессионаллар бар. Эшләр өчен мөмкинчелекләр дә аз түгел. Оештыру эшләрен җайлау уңайсызлык тудыра. Табибның профессияның авторитетін күтәрергә кирәк инде, потому что, эш бит ул, күп зур эш. Менә мин үземнең заманнарны искә алганда, допустим, 90-нчы еллар, кыен еллар бит инде, допустим, уку ачлыгы инде теге и кешеләр укуны ташлап, әллә нәрсәләрне, бизнесны, акчаны тиз-тиз генә күтәреп эшли башлаган кешеләр, ул заманда миңа, конечно, кыенрак, потому что тоже андай исәпләр бар, и может быть ташлап тиз генә акчаны зарабатывать итеп, гаилә бар, бала бар, теге кирәк дип, аннан соң инде менә шуңа күрә терпениялар теге әкренләп, менә шул эш удовлетворение да бирә бүгенге көнгә. И материальная составляющая тоже җитәрлек инде хәзер. Шуңа күрә ул менә шундай врачның уваженияларын калса инде менә шул табибләрнең авторитетлары калса менә шул бик әйбәт булыр, потому что күбесе все-таки немножко, минемчә, недооцененный дигән сымак инде, да? Менә бүгенге көнгә коронавирус эпохасында бик сизелде ул, что бик күп врачлар җитми. Күбесе укулары, то есть повышать кирәк, бөтен нәрсәләрне, материально-технический базаны поддержать итәргә кирәк булыр. Ул бит инде сугыш чыккач кына аңлыйсың инде монда җитмәде, монда җитмәде. Шул менә коронавирус сугыш сымак инде ул. То есть бөтен нәрсәләр, бөтен слабый урыннарын күтәрелде ул. Мин күптән эшләдем, табиб булып, авыл больницасында да эшләдем, бер үзем эшләдем. Родильный дублар бөтенесе бар иде. Фельдшерым бик әйбәт, икебез бергә авыруларны бөтенесен сәламәтләндердек. Табиб булып эшләү һәр вакытта да авыр дип әйтер идем мин, чөнки кеше гомерен чаң көрәшә торган эш бит. Шуңа җиңел дип әйтә алмыйм мин. Һәр авыру өчен борчылып яшисең, һәр авыруны җиренә җиткереп карарга кирәк, намус белән эшләргә кирәк. Намус белән авыруларга мәрхәмәтле булып, намус белән эшләсәң, авыруларның чирләре җиңелрәк булыр дип уйлыйм. Офтальмологка усидчивость инде, то есть и анда теге прецизионность, дигәндә прецизионность, монда точность и аккуратность, то есть, кеше бик тәртипле, бик аккуратный булырга тиеш, потому что бу хирургиядә микроэлементтар бөтен теге операция жасаганда, допустим, пленкаларын кайбер чакта 7-8 микронлык пленканы әкрен генә күренеп, әкрен генә алып, әкрен генә өзеп алырга кирәк. Шуңа күрә андый хәлләрне, конечно, кеше усидчивый булырга тиеш, тәртипле булырга тиеш инде. Шул династия дип әйтсәк инде, да, допустим, менә әни беренче башлап теге династияны биреп, миңа тоже, мин эшне башланганда ярдәм итәдер. Бу әйберләрне ничек эшләштерергә дә аларга бөтен нәрсәләрне ярдәм итәдер. Хәзер инде менә больше хирургияга уклан бара, допустим, и аның хирургиян икенче урынга чыгыр өчен, допустим, минем яктан тоже малайларга ярдәм бар, то есть мен аларга тоже буларны подсказывать иттем, монсын ярдәм иттем. Шулайрак әкренләп династия булганда, то есть кешегә күтәрергә җиңелрәк. Ул бит инде нулдан эшләгәндә башлаганда инде күбесен белмисең, пока әлеп аңлыйсың, пока өйрәнәсең, вакыт уза. Кешенең гомере кыска, и пока аңа бетерәсең, уже гомер дә бетә. Шуңа күрә монда династиялар как раз ул күбрәк теге знанияларны передавай итеп, бик әйбәт нәрсә инде ул. Мин шуңа күрә бик шат балалар минем юлдан барып, минем эшләрне кабатласалар, күтәрсәләр, инде бик әйбәт булыр. Мин балаларымның минем эшне дәвам итүләренә бик тә шат. Табиб булу ничек состояние души дигән русча сымактыр инде, да, то есть, потому что кешеләр киләләр, һәрберсенең үз чире. Аларга тыңлап, ярдәм ителсәң, шул бигрәк,
көңіліңді жеңілеу сразу. То есть Но сегодня профессия на самом деле востребована. Бүгінгі күндә офтальмология профессиясы бик кирәкле, аңа мохтаҗлык зур. Электән дә шулай иде, бүген дә. Безнең Татарстаныбызда әлеге тармак югары дәрәҗәдә, зур үсештә. Махсус эшләнелгән үзәкләр дә, хастаханәләр дә җитәрлек. Һәрберсе югары дәрәҗәдәге техник чаралар белән җиһазландырылган. Җир шарында беренчеләрдән булмасак та, артта да бармыйбыз, калышмыйбыз. Офтальмология өлкәсе буенча безнең регион алдынгылар исәбендә. Республиканың халыкка медицина ярдәме күрсәтү, сәламәтлек саклау медицина эшчәнлеге нинди генә югарылыкта булса да, әлеге тармак үсә, үзгәрә, камилләшә. Көннән-көн яңа эшләү алымнары туа, зур медицина үзәкләре ачыла. Әлеге тармакта яшь белгеч һәм табиб остаз төшенчәләре ныгый, һәм башка бик күп сорауларга җаваплар табыла бара. Әлеге тармакның үсешендә һичшиксез буыннар чылбырын эзмичә эшләү отышлырак дигән нигез бар. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматлары буенча җир шарында яшәүче 124 миллион кешенең күзләре начар күрә. Әлбәттә, бу сан артканнан арта. Сәбәпләре дә аңлашыла. Әмма ничек кенә булмасын, сәламәтлегебез турында кайгырту бары безнең эш. Шуңа да социаль челтәрләргә сарыф иткән вакытны саф һавада йөргә алыштырсак, 1000 мәртәбә яхшы булыр. Сезне йылдызлы Инстаграм сәламли. Хат алышу кеше тормышында авыр яки бик күңелле мизгелләрне бүлешкәндә еш кулланылган элек. Сугыш вакытында яу кырыннан килеп ирешкән, солдат егетләр армиядан кадерле әниләренә юллаган, ахыр чиктә мәхәббәт алышкан яшь чакларында әби-бабайларыбыз. Татарстанда да күптән түгел башлап җибәргән хат языгыз хәрәкәте дәвам итә. Бүген без янәдән почта бинасында. Президенттан тыш тагын 99 лаеклы татарга хат җибәргә булдык. Бу әлбәттә безнең замандашлар. Татарны алга сөргән, төрле өлкәдә уңышка ирешә килгән уллар һәм кызлар. Гомумән, Инстаграм киңлегендә төрле темага проектлар игълан итү табигый күренеш. Мәсәлән, шундыйларның берсе язылышны һич кенә дә битараф калдырмаган Туган авылым проекты. Туган якка юл тотамын, туган як, иң гүзәл газиз якка, туган як, жир җиләкләре пешкән чак, туган як, ашыгым кайынлыкка. Әле авыл күренешен табигатен генә түгел, авылда көн күреш ничек узганын да күзәтеп була. Утын яруның да шәп ысулы табылган. Яз җиткәч, иң беренче эшләрнең берсе яшелчә үсентеләрен утырту. Көзен җыясы уңышның нигезенә хәзер үк күз салыйк. Шундый мич бер тутырып ягасың да 24 сәгать янып тора. Бер тутырып куйган кире. Урамыннан кемнәр гармунын сыза, моңлы көен тыңлый су буйларын. Сезнең белән мин Алия Собулашам, Инстаграм яңалыкларын бергәләп күзәтик. Бүген көлке көнендә юмор хиссен югалтмыйча рәхәтләнеп көлик. Ә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезгә уңышлы көн теләп саубуллашабыз.